Башкортларда малсылык менән бәйле ризыктар күп. Хайыр, кәзә, харык һөтенән төрле ашамлык әзерләү, уларны куллану, хаклау усулдары борын-борындан ентекле өйрәнеп, буындан-буынга тапшырылган. Кызлар килгән кунакка, кунаксам килгән, сәйсирегеле. Mana talqanna erimsik. Mana bulay erimsik. Mana muyullu qurut. Mana qılır erimsik. Barıla hayırlın kütәнәсләре, тәүкәшләрнең. Милли ашамлыктарыбызның иң затлыгы корут. Корут яһауда һәр хуҗабикәнең үз осталыгы, үз ыһылы. Күгәрсен районының Ялсы авылында тирә-юньдә билдәле корут яһаучы хатын-кызлар күп. Улар яһаган корут үз йортларында, магазин кафеләрдә яки Мәләвез Күбертау калаһының базарларында сатыла. Менә сез корут тәйгә кушып кергән. Менә әсә корут ашка шуга яраткан корут инде. Ой, рәхмәт. Без яратабыз. Сез дә, әсәдән дә балалар яраталар. Менә как раз илдарлар кайттылар. Аларга тагын аларга әзерләп куйдык. Ярар, Алла илһәмне хартырга куйдым. Аларга туңдырып, булай сөтенә дә банкаларга тутырып бирәм. Ярар, икән һава шагын балалар куйып башлаганнар. Тагы килеп алыгыз. Сиңа да рәхмәт, кулларың сызламасын. Матур итеп мал-туарың үсесен. Рәхмәт. Уйган һөт катык яки уйыткан була. Катыктан корут яһала. Корут яһау төрле якта төрлесе атап йөртелә. Корут эшләү, корут кайнату, корут туқу. Шулай итеп, корут ул махсус ыйтылган, әсетелгән һәм кайнатылган катыктан яһала. Ошо корутты без эшләп, унига кунакларга тәкъдим итәбез. Бу коруттың файдасы турында күп кешеләр белә бит инде, ул ашкадан эсәк эшмәкәрлегенә лә һәйбәт. Кешеләр бик яратып аны ашайлар, үзләре менән алып та китәләр. Раслар күп булып, үзебез өлгөртә алмай башлаһак инде, кай вакытта авыл халкына безгә тәкъдим итә. Менә бик нитеп хәнәгатьләнеп алабыз инде без Карагузина, Вәсиләнән, Шантаж Булатова, Фәрдиянеке, корыты бик матур тәмле була. Амирова, Вәсилә апай матур яһай. Улар инде безгә күстәнәс итеп тә тотып киләләр, булай да биреп торалар инде. Уларга да бик зур рәхмәтлебез. Бу корытты яһау осталар инде алар. Мисалканан үткәреп, оклап, ләвешләр халкында тәмле була. Булай үзең генә ашаһаң да тәмле була. Безнең бәләкәй сакта иң тәмле конфеттән дә тәмле, иң тәмле шоколад исеп була торган инде. Берәһенең әсәһе эшләһә, кәләрне халап сагалар да инде берәү генә лә кәлә инде куана торган шуңа. Шуңа үзем тиз генә эшләп бирәндем дә гел эшләйм. Хайр асрай башлагаста. Бындай тәмле корут менән кызылыр имсек, безнең Күгәрсен районының Юлдаш кафеһының бренды дип әйтергә була. Коруттың тәме уйымуска бәйле. Нимә ул уйымус? Уйымус һөтте уйыта торган бактериялары күп булган яхшы сыйфатлы әзер катык. Яхшы уйымус кирәк. Яхшы уйымус булмаһа, әгәр уйымусың насар була икән, ул һинең матур итеп бешергән катыгыңда, һөтеңдә ямак булып уйырга мөмкин. Я эреп сыга ул, я күпсеп сыга ул. Икмәк камырын әсетер өчен икмәк башы һалынган күп, һөттән катык яһар өчендә уйымус кирәк. Кайнаган һөт йылымыз кына булып һуынгас, уга уйымыз салалар. 3 литр һөткә 1 стакан самаһыннан катык уйымысы кушалар һәм әкрен генә булгаталар. Әгәр дә бу һавыт капкас менән нык ябылһа, катыгы тәмһез була икән. Капкасты кырын ябып, өстән тохтамал менән бөркәп, тыныс кына уйытырга кирәк. Катык тыныс кына итеп уйырга тиеш. Шыйгайып тегелә һелкенһә, шыйгайып ямаклана. Я эреп сыга ул, бауырланып алганда колакта кисәкләнеп торырга тиеш ул. Колакка басып караһаң, әгәр катык уйган булса, менә ул колак батмый да, бер кайда ашылмай да. Шуны менә алаһың да инде, кирәк катыгыңды һавытка алып алаһың да, кире шай бастырып куйһаң, ул ашы колак шай басып тора аның исендә. Колакты бастырып караһаң, колагың торһа, катык матур дигән һүз була инде. Каймактылар шайтып караһаң бит инде колак басып торһа, каймак куе матур. Яйлап ие әсетәһең, ул кем дигәндә ална 3-4 көн әземәһә, ул корут сүсе була. Ул ашка алһаң бик тәме сыкмай. Тәме сыкмай, булай ашарга тәмле була. Инде сәйгә кушып ашаганнарга сүсерәк корут ашайга алалар. Менә баларга барһаң да һорайлар, әсеме сүсеме дип бит инде. Кайны әйтән шәп кызыл түгел ди, кайны шәп ак түгел коротың ди. Олагарак кайнатһаң, кызгылтырак төскә керә бит инде. Кайнатып сыгарып кына хөндәр алһаң, акыл гына була, корт аппак кына була. Анда, ула хаклай торган катыкты, корытты олагарак кайнаталар инде.
Хәзер бит морозильник булгас, алай бик улак итеп кайнатып, калартып тормайбыз инде. Ак итеп хатабыз. Корот өчен ойтылган катыкты зур агас күбелә, эмаль бактарда, кастрюльдәрдә йыялар. Әйләнгән хайын болгатып торалар. Бер генә уйган катыктан мин алай тизгенә корот эшләмәйм дә. Ул көн хайын әзләп бер 3-4 тапкыр уйтып, менә шулай ярты бак ул йылама, шу бакка ям шу катыкларда. И көн хайын болгап торам. Көннә берничә тапкыр болгарга кирәк. Корот бик тәмле, файдалы ризык. Без аны постоянно өстәлдән төшмәйбез безнең корот. Особенно менә Василияның корытын яратабыз. Баллар яратып ашай бигрәк. Ана Себердә кайткан унышкыбыз үлеп бара шуның өчен. Әйе. Без кортны бал белән дә, каймак белән дә, ашка да салып, симез ит пешерсәң, фистал урынына корот салсаң, как раз әйбәт була. Матурай болгатып, катыкты, ясмаган булга инде. Үдләнеп торган әскел хуш есле әдер катык олы һавытка бушатыла. Уны талгын утка куеп, кайнап сыккансы болгатып торалар һәм оҙаҡ итеп кайнаталар. Кайнаган катыктың калган төйөрҙәрен бетереү өсөн һаман болгатып, сүмес яки ижау белән шапырып торалар. Яйлап шапыра, тынна шай сакана кәметен кереп башлап китһәң. Әгәр дә минең катыгым башка, эркете башка, ак башка утырһа, аны корот итеп кайнатып торуның кәрәге юк дигән ул элемсеккәләнсәк бар, нисек бар. Шулай итеп шапырып торам инде әйләнгән һайын. Эргәһенән бик китмәйһең. Әгәр дә берәй эш килеп сыгып китергә туры килһә, утын яйлатын кырап китәм, югыйһә эркетем этләнеп уйткан катыгым әрәм булуы мөмкин. Шулай. Катык төйөрсөкле була тәүдә. Шул яйлап кайната ул бер һөт һымак шыйык массага әйләнә инде. Сәгатькә карап торганым юк. Шул күпме кирәк вакыт шул хәлләр эшләйм инде. Сәгатькә карап торганым юк. Яла. Әйлә менә яйлап кына кабара башлаган. Хәзер шул кабарган, әйләнгән һайын шапырып, өстен һапырып менә шайтып, тагы Катык кайнай корытка әйләнә. Кадандан берәй зур һавытка бушатып һавытыла. Корыт һуынгас, вак тишекле һәм ныклы тукыманан тегелгән махсус корыт тогына бушатыла. Токтың аудын яхшылап бәйләп, эркетен харкытырга әләләр. Корыт эркете агып беткәнсе берничә көн тогында харкый. Аҙаҡ уны йомғаҡтарға йомарлап, йә тоҙлап таҡтаға теҙәләр. Корот кайнатыу көндә эшләй торган ябай эш түгел. Уңган бөтмөр хужабикәләр генә тәмле итеп корот кайнатала. Корот оҫтаһы ауылда 1-2 генә кеше була. Һәм короттың бернисә төрө бар. Йәш корот, әсе корот, сүсе корот, кипкән корот, ыҫланған корот һәм башҡалар. Бөгөн муйыллы корот, талҡанлы корот, баллы корот, тоҙлы корот, һуғанлы корот һәм башҡалар дип төрләндереү бар. Муйыллы корот, менә талҡанлы корот, ә менәһе әсе корот ашҡа ала торган. Әгәр дә кипкәнде һораусылар булһа, әҙер торһон дип киптерергә йылған ниләрен булар. Коротты һаҡлау ысулдарының иң таралғаны киптереү. Асыҡ һауала, ҡояшта киптерәләр уны. Эркете ағып өтөп, ярым еүеш коротты йомарлап, таҡтаға теҙәләр. Себен, ҡош теймәҫлек итеп ҡаплап, ышыҡлап ҡуялар. Еләҫ урынға әйләнгән корот таҡтаһын әленән-әле әйләндереп ҡуҙғатып торалар. Ҡышҡылыҡҡа киптерәбеҙ ҙә, туңдырабыҙ ҙа. Шунан корот салып, борос салып эссәң бик шәп була бит инде. Корот ҡушсаҡ нормально була. Холестерин нормальный. Ул сахарный диабеттан бик файдалы. Шикәрне бөтөрә. Кишечникны эшләтә. Фистал дип йөртәләр. Народный фистал дип йөртәләр. Шуңа без фистал. Башҡорт халҡы элек бит шулай туҡланған. Талҡан, мына ҡаҙыҡ, корот. Шуңа күрә ауырмағанда саф, здоровый булғанлар. Традиционный ашы бит инде башҡорт халҡының элек-электән килгән. Коротты йәй көне һөт мул ваҡытта күпләп етештерәләр. Көҙгө һөттән яһалған корот майлы һәм ҡатҡыл була, оҙаҡ һаҡлана. Ҡыш буйы ашарлыҡ, оҙон юлға алырлыҡ, эшкә, көндәлек табынға етерлек итеп, корот электән күп эшләнгән.
Кәрәк булганда корытты идеп, һавык һыу һалып айран эшләйдәр. Менә моны талкан белән эремсек токлыклы ла, файдалы ла. Ашагыз кушып. Менә талкан дигәне каймак менән. Бұл менә диетала утырган кешеләргә самый һәйбәт. Бере һәм уйлы карап дип. Мин ашып караган бар диген. Менә назгыра шайында. Талкан динде әзерде хатып алабыз. Хәзер безнең актирме производство хәмәгать эшләй бит инде. Шуны каймак менән басып, йомарлайм да шайтып куям. Капыл асып китәң, нитәң дисәгә кушып та менә капыл ашай алырга ятыш. Шулай ук башкорт халкының давылау усулдарының береһе корыт хурпаһы. Корытка тоз, май, борыс кушалар, өстенә кайнаган эсе һыу куеп, хурпа итеп эсәләр. Без бәләкәй сакта мен эшләйм, уздару искәнебез эшләмәйм мин авырганда. Гел генә корыт һаулайлар да ине, шунда һуган, борыс, хармай алып безгә шуны эсерә торганнар. Ул вакытта тәмле алмый торган һәм инде ул кара тирде сыгарып йоклап китәһең, и теге тирмә без сирсык бетә торган инде. Ахыр шулай булгандыр дип уйлыйм. Дару искән эшләмәйм инде авырып ятып. Ашка теге зур кисәкләп туңдырмайсың. Бәләкәй генә кисәкләп туңдырам да морозилкада, мешочкка тутырып алам. Шуннан ашаганда 1-2 кисәк саласың или 3 мөмкин теләй. Балалар суырып йөриләр. Һөттән оютылган катык, катыктан кайнатылган корыт, айран башкорт халкының күркәм милли аштары. Уларды сифатлы, файдалы итеп әзерләү, хаклау үзе бер тормыш сабагы. Корыт дигән мөгъҗизәле ризык башкорт халкының бер хазинаһы.